Зәйнең радость халыкка социаль хезмәтләр күрсәтү үзәгенә йөрүче физик яктан сәламәтлеге шиклеләрнең һәр иртәсе саф һавада шөгыльләнүдән башлана. Биредә алар өчен уңайлыклар җитәрлек. Дәресләрдә махсус белгечләр уздыра. В входе в фойе располагается тактильная мнемосхема. Также в центре имеется аудиовизуальное табло. Часть информации представлена на стендах шрифтом Брайля. Люди с нарушением зрения могут ориентироваться в центре с помощью данной схемы. Халыкка социаль ярдәм күрсәтү үзәгендә когнитив тайпылышлары булган кешеләр белән шөгыльләнү бүлеге ачылуына 2 ел. Бүгенге көндә бүлектә тайпылышның төрле төрләре буенча 19 кеше исәптә тора. Именно здесь многие находят друзей, учатся общаться, разговаривать, выражать эмоции. Приятно видеть счастливые глаза получателей услуг и слышать слова благодарности. Самое важное, что у них есть желание изменить свою жизнь, сделать ее яркой, насыщенной, интересной, а наша основная задача – помочь им раскрыть свой потенциал и успешно адаптироваться в социуме. Төркемдә шөгыльләнүчеләргә бигрәк тә аш бүлмәсендә уза торган дәресләр ошый. Белгечләр ярдәмендә кулларына пычак тотып, яшелчә турыйлар, салат ясыйлар. Ризыкны әзерләү буенча махсус өйрәнчек карта булдырылган. Дәресләр вакытында күбесенең иҗади сәләтләре ачыла ди тәрбиячеләре. Дәресләр психолог Тамара Чуфурина программасы буенча оештырыла. Баш миенең уң як ярымшары рәсем ясау дөньясы проекты буенча уздырылучы өйрәнүләрдә акыл эшчәнлеген яхшырту, куллар моторикасын киләү бурычы куелган. Үзләре төшергән рәсемнәргә сөенүләре безнең өчен икеләтә куаныч ди алар белән шөгыльләнүче белгечләр.